Орыс сенің фикеріңше, Татарстанда, Қозанда ең милли рухлы хейкел, милли рухны тапты. Халыққа жеткіре алушы хейкел ол қайсысы? Бұл сұрауға тігәл етіп жауап болмай, чөнки менің фикерім бойынша нидер милләтнең үзенчәлекләрен күрсәтүче, милләтне рухландыра торган хейкәлләребез юк дәрәҗәдә. Әгәр дә уйлап карарга икән, Тукай хейкәле ничектер бу милли рухияткә җавап бирүче бер хейкәл булып тора. Җәлил хейкәле һәм миңа калса әле Мулланур Вахитов хейкәле ул нинди генә совет заманы хейкәле булмасын, миңа калса ул да милли рухиятка тәңгәл килә торган бер хейкәл булып тора. 100 ел элек, 30 ел элек, 85 елда инде безнең җәмәгатьчелеге бу Мулланур Вахитов хейкәле өчен бик көрәште һәм бу әлеге көрәштә җиңде һәм Мулланур Вахитовка шундый зур бер хейкәл куелды. Һәм ул бу хейкәл ничектер татар халкының үз дәүләтчелеге өчен көрәшен тасвирлый торган бер хейкәл булып тора минемчә. Әлеге вакытта кызганыч ул хейкәл ничектер югалып калды. Аны янда экскурсоводлар да узмый, аның турында яшьләребез дә белми. Әмма бу безнең халкыбыз өчен миңа калса бик тә әһәмиятле хейкәл булып тора. Һәм шулай ук минем фикерем буенча әле милли рухияткә җавап бирүче хейкәлебез әле төзеләчәктер, өметләнәм. Нинди булачак? Нинди планлар бармы? Миңа калса, менә хәзер без инде тиздән 20 елда инде 2020 елда Татарстанның 100 еллыгын билгеләп үтәрбез. Бу бик зур дата, безнең халкыбыз, безнең милләтебез һәм республикасы өчен бик зур дата булып тора. Миңа калса, менә бу датага багышланган бер монумент булырга тиеш. Һәм бу әлеге монументта милләтебезнең дәүләтчелек өчен көрәше чалдырырга тиеш. Бу хейкәлдә, чөнки безнең татар халкының дәүләтчелеге ул бай 1000 елдан артык һәм Татарстанда бу дәүләтчелек традициясен дәвам булып тора. Ничә буын инде үз дәүләтчелеге өчен көрәшеп ниһаять 20 елда Татарстан дәүләтчелеген барлыкка китерделәр. Ул әзрәк нидер киселгән дәүләтчелек булды. Ул союзный республикада булып калмады. Әмма республикабыз бар һәм республикасында татар ничек кенә булмасын татар халкы өчен үсү шартлары бар. Менә әлеге хейкәлдә минемчә шундый онытылган шәхесләр булырга тиеш. Анда бәлки ханнар да булырга тиеш. Анда бәлки 20 гасыр башында дәүләтчелегез өчен көрәшкән кешеләребез булырга тиеш. Анда ничектер Идел Урал республикасы өчен көрәш чалырга тиеш миңа калса. Анда шундый Ильяс Алкин, Галимҗан Шараф исемле кешеләребез, алар инде бик истә түгел кешенең хәтерендә. Әмма бу минутта булса, без аларның мирасын кешегә, милләтебез өчен актуальләштерербез дип уйлыйм. Шул ук Мулланур Вахитовлар, шул ук Солтан Галиевлар, алар барысы да бу хейкәлдә чалырга лаеклы. Бер-берсе белән көрәш алып барсалар да алар, мәсәлән, без беләбез Солтан Галиев Идел Урал республикасының тормышка ашырырга, гамәлгә ашырырга мөмкинлек бирмәде. Ул Идел Урал республикасына каршы көрәште. Әмма Татарстан республикасы ул Татар-Башкорт республикасы һәм Идел Урал республикасының дәвамы булып тора. Миңа калса. Һәм һәрбер шәхес, мин санап киткән шәхес, нинди генә ул каршылыклы булмаса, бу моментта 100 еллык Татарстанга башланган 100 еллык монументта чалырга тиеш дип уйлыйм. Мулланур Вахитов шул кешеләрнең берсе. Мулланур Вахитов шул монументта булырга тиештер дип уйлыйм. Мулланур Вахитов хейкәле менә шул Татарстанның автономия республика төзелүенең бер чагылышы дип. Әйе. Татарстан республикасы, Татар-Башкорт
халыкларын дуслыгы бер чагылышы дип әйтеп була. Мөселман халыкларының гомумән үзләренең раскрепощение үзенең иреге ишин көрәшен чагылышы булып тора. Ул вакытта мөселман халыклары нидер шикләнүләрдән арынды. Ул вакытта мөселман халыклары үзләренең дәүләтчелеге барлыкка китерә башлады. Нидер инкыйлабта үзләренең шартларын, таләпләрен куя башладылар. Һәм бу таләпләргә ничек кенә булмасын Мәскәү җавап бирде. Һәм ниһаять безнең республикаларыбызда барлыкка килде. Шундый мөселман халыкларының республикалары барлыкка килә башлады. Мәсәлән, Татарстанның башка шәһәрләрен, варак шәһәрләрен, район үзәкләрен алсак, кайсысында безнең тарихи үткәнебезгә күпмедер дәрәҗәдә игътибар бирелә? Әлбәттә, шул яктан Алабуга миңа бик тә якын, анда безнең Чёртово городище янында булган атка менгән Ибраһим хан һәйкәле. Безнең Татарстанда гомумән атлы гаскәри белән бәйле һәйкәлләр бүтән юк. Бу бит безнең сугышчан традициясенең, гаскәри традициясенең шундый чагылышы дип әйтеп була. Аннарсын кая безнең шундый һәйкәлләрбез? Бүтән миңа калса андый нидер милли рухта булган һәйкәлләребез юк диярлек дәрәҗәдә. Булай уйлый башласаң, дөрестән дә менә сезнең соравыгыз ул шундый уйлануларга итерә. Бармы безнең гомумән милли рухиятны чагылдыра торган, милли үзенчәлекләрне чагылдыра торган һәйкәлләребез? Әллә алар бик аз дәрәҗәдә? Миңа калса алар бик аз дәрәҗәдә. Һәм безгә әле, һәм Татарстанга әле бу юнәлештә эшләргә. Әлбәттә бар бит инде. Күпмедер дәрәҗәдә арчада бар. Әллә җитәрлек түгелме алар? Миңа калса әле җитәрлек түгел. Безнең Тукай һәм Җәлил фигуралары, алар әлбәттә алар өчен аларга һәйкәлләр куелган. Без алар турында бик күп сөйлибез, әмма алардан башка бит әле безнең күпме бөек шәхесләребез бар. Күпме безнең әле бөек сәясәтчеләребез бар. Минем өчен бик шатлыклы хәбәр ул Садри Максудига һәйкәл кую шундый анонс безнең булды. Тиздән менә шу Садри Максудига куела торган һәйкәл минем өчен бу бик тә шатлыклы хәбәр. Миңа калса әле Таныга Ясый Сакыйга аерым һәйкәл ул лаеклы шул һәйкәлгә. Безнең башка сәясәтчеләребез дә бу һәйкәлләргә лаеклы дип уйлыйм. Ханнарыбыз безнең берничек тә Алабугада башка берничек тә ханнарыбыз тарихы ул берни дә һәйкәлдә чагылмаган. Менә ул яктан миңа калса Казан ханлыгының ядкәрләре һәйкәле идеясе бик тә кызык булып тора. Чөнки Кабан күленең су буенда шундый менә һәйкәл куелса, бу идея гына бу җәмәгатьчелек арасында йөри торган идея. Әмма ул миңа калса бик тә кызыклы һәм туристик яктан, милли рухият ягыннан, гомумән халыклар дуслыгы ягыннан да ничектер ул күбрәк шундый ятышлы бер һәйкәл булып тора. Кызганыч, соңгы арада каршылыклы бәхәсле фигураларга һәйкәл куела башлады һәм белгәнебезчә, мәсәлән, 2000 еллар башында безнең Петрга һәйкәл куелырга тиеш иде. Куелмады, бу бик тә дөрес миңа калса, чөнки күп кенә халыклар тарихы өчен бу, Россия халыклары тарихы өчен бу бик тә каршылыклы фигура. Шул яктан да Екатеринага куелырга, шундый куелырга
тиеш булган һәйкәл, ул да миңа калса бик каршылыклы идея, каршылыклы фикер, чөнки аның уңай һәм уңай фикерләре дә бар, уңай ягы да бар, татар тарихы өчен тискәре ягы да бар. Мондый каршылыклы фигураларга ничектер иҗади яктан бәлки шундый үзенчәлекле подход кирәктер. Мәсәлән, без беләбез, Хрущевка Эрнст Неизвестныйның һәйкәле, анда бер ягы кара, бер ягы ак. Әгәр дә шулай куелса, ул яктан миңа калса дөрес. Ул теләсә кайсы һәйкәлгә кагылып. Миңа калса берничә фигура, аларга беркайчан да Татарстанда булсынмы, Рәсәйдә булсынмы, аларга беркайчан да һәйкәл куярга тиеш түгел. Ул фигуралар әзрәк уңаяклар булса да, алар бик күп тискәре эшләр эшләгән шәхесләр, ул да булса Сталин һәм Грозный, Яус Иван. Аларга һичкайчан һәйкәл куймас дип өметләнәм. Нидер айрым энтузиастлар бу идея белән йөри, әмма халыклар дуслыгы, тотарлыгы өчен бу бик тә начар идея булып тора миңа калса. Ләкин Татарстанда бит инде без беләбез, инде Ширмешәндә бар бер һәйкәл. Ул рәсми рәвештә куела. Мин рәсми рәвештә куела торган һәйкәлләр турында сүз алып барам. Әлбәттә, һәр кеше үзенең арткы ягында, үзенең йорты янында, үзенең шәхси территорияда нидер һәйкәл куя аладыр. Әмма рәсми рәвештә, рәсми кешеләр белән ачыла торган һәйкәлләр арасында беркайчан да менә шундый каршылыклы фигуралар булырга тиеш түгелдер дип уйлыйм. Президент үзенең юлламасында менә билгеләп үткән иде. Районнарда менә бөтен архитектура төзелеш идарәләрендә эшләүчеләр арасында бик аз белгечләр, үз профессиясе буенча эшләүче белгечләр дип. Менә ничек уйлыйсың, шушы өлкәдә ул нәрсә бирер иде, әгәр бу өлкәдә югары дәрәҗәдәге профессионаллар эшләсә, ул күзгә чагыламы менә районнарда шушы белгечләрнең, архитекторларның булмауы? Әлбәттә, район үзәгенә килгәндә иң матур бина ул администрация бинасы. Күп очракта ул инде 70-80 елларда райком өчен төзелгән биналар. Алар шундый типовой рәвештә төзелгән биналар, һәм алар нидер милли үзенчәлекләрне, Татарстан үзенчәлекләрен үз эченә берничек тә кертмәгәннәр. Алар янында матур, анда нидер шыршылар үсә, алар биналар матур буяулар белән буялган бәлки. Әмма архитектура ягыннан ул хәтта белгечләр булмаган кешегә дә шундый ямьсез булып күренә. Минем фикеремчә, безгә Үзбәкстан, Казакстан тәҗрибәсенә карарга кирәк, Төркменстан тәҗрибәсенә карарга кирәк. Анда 90-нчы елларда, 2000-нчы елларда милли архитектура булдырылды, милли үзенчәлекләр барлыкка килде, һәм алар тарихны да ничектер, тарихны, мәдәниятны үз эченә керттеләр. Мәсәлән, Астанага карагыз, нинди матур яңа биналар анда барлыкка килде. Ашхабад карагыз, нинди анда яңа матур биналар барлыкка килде. Мәчетләр яңа типта үсә. Нәрсә өчен ул кирәк? Ул әлбәттә безнең архитектур мәктәбен үстерә торган мөмкинлек шундый биналар төзү. Ул безнең шәһәребезнең үзенчәлеген һәм тарихын күрсәтә алыр, шәһәрнең һәм район үзәкләренең үзенчәлекләрен күрсәтә алыр иде. Бу безнең татар архитектурасының яңарышы булыр иде, чөнки без беләбез 19-18 гасырларда хәтта безнең шунда архитектура традициялары булган. Һәм аларны торгызырга кирәктер дип уйлыйм. Күбесе әлбәттә алар инде агач йортлар иде, күбесе сакланмаган. Әмма карагыз, Россия киңлегендә күпме татар бистәләре булган. Безнең Казаныбызда 5 татар бистәсе булган.
Біз бары тек бір бистә тарихы гына турында гына ишетәбез, аның архитектурасы турында гына ишетәбез. Бит күпме шундый өйрәнелмәгән, кешегә җиткерелмәгән мәдәни пластлар бар әле, шунда архитектура биналары бар. Нинди матур Томскта безнең татар бистәсе, ул хәзер инде кызганыч бетерелә бара, әмма Томск шәһәрендә әле аны татар архитектураның үзенчәлекләрен күреп була. Бу безнең бит халкыбыз бу шәһәрләргә үз акчасын салган. Алар архитекторларны чакырганнар. Ул архитекторлар милли үзенчәлекләрне өйрәнгәннәр. Бу милли үзенчәлекләр нигезендә бик матур гына биналар төзеткәннәр. Бу барлык бай мирасны миңа калса әле тыргызырга да тыргызырга. Һәм шул яктан район үзәкләрендә белемле иҗади яктан көчле булган архитекторлар булса, алар бу мирасны тыргызачак һәм тыргызачак кына түгел, үстерерләр дә ала берсә. Шулай дип өметләнәм. Ягъни бу безнең мирас 19-18 гасыр мирасы. Без аңа таянырга тиеш, әмма шул формаларны гына тыргызырга тиеш түгел, без аны үстерергә тиеш. Шул яктан инде мин әйттем, Казахстан, Өзбекстан, Төркменстан тәҗрибәсе бик тә кызык булып тора. Ни сәбәпле безгә моңа игътибар бирелми икән? Мәсәлән, бездә итеп салсалар да инде күбрәк булалар күләми ягыннан. Диләр. Яки игътибар биреләме, кайдадыр игътибар иткән бармы? Соңгы арада Казанда инде андый биналар барлыкка килә башлады. Әзрәк ислам традицияларын үз эченә кертә торган, татар тарихын үзенчәлекләр үз эченә керә торган. Мәсәлән, хәтта Казансу буена карасак та, Ривьера янында безнең шундый түгәрәк кенә бер бина бар. Ул ничектер шундый шатровый стиль нигезендә төзелгән. Булгарга әйдәгез карыйк, соңгы арада Ак мәчет төзелгән урыннар, Болгар цивилизациясының тарихы музее, ул да бик үзенчәлекле һәм кызык бина булып тора. Болгарда порт бинасы миңа калса, ул да бик кызык архитектура ягыннан. Мин әлбәттә архитектура белгече түгел, әмма тарихчы буларак, тарихи традицияларны белгән кеше буларак, миңа бу бик тә күңелгә ятышлы биналар булып тора. Әле тагын миңа калса, ул яктан бик тә кызыклы Яңа Татар бистәсендә булачак проект. Анда шундый зур катлы биналар гына түгел, анда шулай безнең шундый Шәрик базары булыр проект буенча. Анда безнең Шәрик капкалары дип аталучы объект булыр. Ул якта миңа калса, бу архитектура, милли архитектураны үстерә торган биналар булып торыр дип өметләнәм. Яңа Татар бистәсендәге бу сәяхәт, андагы килгән кешеләр моңа игътибарны арттырды, игътибарның зур икәнлеген күрсәтте. Бу Яңа Татар бистәсендәге иң күренекле объектларны кайсыларын атап китеп була? Хәзер сакланган, әлеге сакланган. Әлбәттә, Яңа Татар бистәсенең язмышы бик тә авыр, аның 95% биналары инде сүтелгән, юк ителгән. Бу процесс күптәннән китте инде, Совет заманын башыннан ук бу процесс китте. Һәм аннарсын 2000 еллар башында, 90 елларда әле күп кенә биналарыбыз санда сүтелде. Хәзерге вакытта анда нитеп объектлар, һәм без ул объектлар буенча экскурсиялар уздырабыз, бөтен дөнья татар эшләре форумы. Ул безнең Иске Таш мәчете, аңа инде тиздән 215 ел тулыр. Безнең анда шулай әле тыргызылмаган, әмма бик матур гына Ак мәчетебез бар. Ул мөфтиятка, минем белгәнемчә, ул мөфтиятка инде бирелде бу бина, әмма әле тыргызыла башламаган. Алла берсә, без бу тыргызылу процессын күрербез дип өметләнәм. Шулай безнең анда Ал мәчет, хәзерге вакытта анда
исламны кабул итүгә 1000 еллыкка багышланган мәдрәсә. Шулай ук анда безнең Мазут йорты дигән үзенчәлекле бер объект бар. Якуб Козлов бинасы бар. Шулай ук берничә агач йортлар калды. Һәм әлбәттә инде татар зираты, әле анда безнең бөтен бик шәхесләрбез диярлек шунда җирләнгән, күмелгән. Менә ул яктан, менә бу санап киталган биналар, алар сакланырга тиеш, һәм алар сакланачактыр дип уйлыйм. Һәм алар янында шундый бәлки мөхит торгызылырга тиеш. Бина, айрым бина, ул аның ценность, аның кадеры бәлки кимрәктер, әгәр дә аның янында мондый мөхит торгызылмаган булса. Нигә безнең өчен иске татар бистәсе бик мөһим һәм кадерле? Чөнки анда мәчетләребез янында әле кичкенә генә агач йортлар сакланган. Алар барысы да диярлек, алар барысы да зур тарихи әһәмияткә ия дип әйтеп булмый, әмма ул мөхит бар, ул мөхит сакланган. Шул яктан иске татар бистәсе безнең өчен кадерле булып тора. Яңа татар бистәсендә дә андый мөмкинлекләр булса иде, бик яхшы булыр иде. Мөхит әзрәк мөхит торгызылса. Мәсәлән, берничә 15 ел элек анда Амирхановлар йорты сүтелде. Миңа калса, аңа багышланган бер музей ачылырга тиеш. Фатих Амирхан, Зариф Амирхан, Хусейн Амирхан, бөтен Амирханнар нәселе торган йорт инде. Ул торгызылырга тиеш, һәм ул агач архитектураның, татар агач архитектураның традицияларын дәвам иттерер бәлки. Шулай ук минем уйлавымча, әле анда Амирхания мәдрәсәсе торгызылу мөмкинлеге дә бардыр. Шу өметләнәсе килсә, өметләнәм. Һәм шулай ук безнең шундый проектыбыз, концепциябыз бар. Ул иске татар бистәсен яңа татар бистәсе белән бер туристик маршрутка бәйләргә. Һәм ул яктан кызык булыр иде, Пләтән якларында инде, Фатхулина урамнарында калган иске агач йортларны саклап калу. Һәм бу әлбәттә шәхси йортлар инде, бәлки шәһәр ягыннан бу йортларга күбрәк игътибар ителсә иде. Һәм аннан туристик маршрут узса, бу йортларны аларның хуҗалары белән сөйләшеп, бу йортларны ниндер шундый матур төсләргә буяп, Әҗим мәчетеннән бу урам буйлап туристлар узыр иде анарсын. Һәм анарсын бу урамнан яңа татар бистәсенә чыгып булыр иде. Һәм бу шундый зур бер туристик маршрут булыр иде. Иске татар бистәсе, Пләтән бистәсе, Әҗим мәчете, анда Фатхулина урамнары, калган агач йортлар, һәм анарсын без яңа татар бистәсенә чыгабыз, андагы калган объектларны күрәбез. Һәм терәлеп басабыз инде яңа биналарга, шул хай-тек стилендә булган небоскреблар, һәм милли үзенчәлекләрен үз иченә ала торган Шәрык капкасы, Шәрык базары, менә шундый тарихтан, бай мирастан без килеп җитәбез инде шундый яңарышка һәм шундый бик прогрессив бер архитектура ягыннан булган прогрессив биналарга килеп җитәбез. Менә шундый хыял, бу хыялны тормышка ашыру өчен миңа калса, без әлбәттә матбугат чараларын игътибарын җәлеп иттерергә тиеш. Без күбрәк андай чаралар күрергә тиеш һәм концепцияны төзеп, аны җәмәгатьчелеккә, дәүләт органнарына тәкъдим итәргә тиеш булабыз. Бәлки пишән базары шикелле. Бистә бәйрәме. Менә безнең шундый проектыбыз, идеябыз бар, ул бистә бәйрәме.
татар бистәләрендә нидер менә шундый кызыклы чаралар печән базарына охшаган булсынмы ул, әзрәк икенче төрле булсынмы ул, әмма шундый чаралар күбрәк уздырсак, без җәмәгатьчелекнең игътибарын бу кимлекләргә, бу җирлеккә җәлеп итербез бу игътибарны. Һәм бәлки дәүләт органының тарафыннан бу биналарны гына түгел, гомумән кимлекне, җирлекне, мөхитне саклап калу турында карар кабул ителер. Һәм тагын бер фикерем, Татарстан тарафыннан башка Россия шәһәрләрендә булган татар бистәләре, биналарын саклап калу буенча нидер аерым гамәлләр эшләнергә тиеш. Аерым бәлки программа булырга тиеш. Ул андагы җирлекле хакимият белән бергәлектә. Әмма бу татар бистәләренә аерым һәм зур игътибар кирәк. Алар бетеп бара. Иң беренче чиратта ул Томск, анда бу бик тә аяныч хәлдә булган хәзерге бистә сүтәлеп бара, шундый бик матур биналар. Оренбург, әлбәттә Каргалы, Төмәндә берничә анда йортыбыз бар. Орскны әйтем, Әстерхан әлбәттә инде, Уфа, ул безнең татар мөхитле шәһәр һәм анда татар тарихы белән бәйле күп биналарыбыз бар, һәм аларга да аерым игътибар кирәк дип уйлыйм. Без бит инде шулай күп очракта чит илләрне мисал итеп китерәбез, мәсәлән, күрергә була бит инде нидер аерым шәхесләргә генә түгел, тарихи вакыйгаларга да һәйкәлләр күп куела. Мәсәлән, татар белән бәйле булган нидер вакыйгаларга, мәсәлән, нидер сәнәкчеләр фитнәсе, әйтик, менә лашманчылар бит инде шундый ул ничек уйлыйсыз, кирәкме менә шушы тарихи вакыйгаларга ачылыптыр бәлки? Мин санап киткән тарихи шәхесләр безгә һәйкәл кую идеясы, ул инде нидер баланс өчен. Миңа калса, ул баланс барлыкка килгәч, безнең милләткә кагылышлы һәйкәлләребез торгач, башка милләтләрнең тарихына кагылышлы һәйкәлләр тигез дәрәҗәдә булгач, ул вакыттан соң күбрәк инде сөйләшергә кирәк шундый аерым шәхесләргә багышланмаган һәйкәлләр, күбрәк аерым вакыйгаларга, кызыклы бәлки риваятларга багышланган. Һәм менә мәсәлән, мин әйтеп киткән Казан ханлыгы ядкәрләре идеясе да шул ягыннан күбрәк күңелгә ятышлы. Ничектер, дөрестән дигәндә, Татарстанда, Россиядә күбрәк аерым шәхесләргә куярга тырышалар. Миңа калса, ул бик отышлы идея түгелдер. Күбрәк һәйкәлләр үзләренә җәлеп итәр, кайсысы шундый кызыклы риваят белән булган. Мәсәлән, без беләбез, Бауманда Казан мәчетенә куелган һәйкәл ул туристларны бик үзенә җәлеп итә. Biz bilәбез, Шүрәле, Камалда Шүрәлегә багышланган аерым бер һәйкәл тора, ул да туристларны күбрәк үзенә җәлеп итә. Ул шундый кызыклы һәм күбрәк интерактив булырга тиештер бәлки. Һәйкәлләр, мәсәлән, мин шундый тәҗрибәне ишеткән бар иде. Лондонда Королева Виктория һәйкәле яныннан узып киткәндә, кешегә аерым бер турист, әгәр дә бер аерым бер программа кереп, аңа, мәсәлән, Королева Виктория шалтырата. Һәм бу инде һәйкәл аның белән үзенең тарихы турында сөйләшә башлый. Бу ничектер безгә бәлки бик оригиналь булып күренәдер. Әмма дөнья, туристик дөнья шундый юл буенча бара. Һәм безгә дә һәйкәлләрне ничектер интерактив белән бәйләргә кирәк. Ул аерым шундый торучы һәм аерым торучы һәйкәл, һәм без аны янында тып-тын торырга тиеш түгел, минем фикерем буенча.
Шундый вакыйгаларга, тарихи вакыйгаларга, сәнәкчеләр восстаниесына бәйле булган, бәлки ачлык елларына бәйле булган һәйкәлләребез дә алар булырга әлбәттә тиеш, һәм алар Казанда гына түгел, әлбәттә, инде район үзәкләрендә, кичкенә шәһәрләребезгә, кичкенә шәһәрләрдә булырга тиеш дип уйлыйм. Чапан сугышы булган шундый вакыйга. Аннан соң 18-нче гасырда, 17-нче гасырда бик күп шундый восстаниелар булган чак. Алар да миңа калса игътибарга лайыклы вакыйгалар. Әлбәттә, ул ничектер хәзер каршылыклы вакыйгалар дип санала. Әмма бу каршылыкны архитектор нидер, әлбәттә бу каршылыкларны ничектер иҗади яктан эшкәртеп буладыр дип уйлыйм.